Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah туған шақта, ғажап хәлләр захир булган, ғибадәттә булган Кәгъбә, аппақ нурга дөнья шуңган. Rasulullah туған шақта, фәрештәләр сакта торган, нәһерләрдә сулар беткән, сәмавада сулар чыккан. Rasulullah туған шақта, сәждәдә булдылар кошлар, аңа өммәт булыйк дисәк, күпләп әйтик салаватлар. Аңа өммәт булыйк дисәк, күпләп әйтик салаватлар. Аңа өммәт булу белән Аллаһ безне хөрмәтләде. Өммәтем, өммәтем диеп, Расулуллах үзгәләнде. Өммәтем, өммәтем диеп, Расулуллах үзгәләнде. Расулуллах бираклары, көмештәндер тыяклары, күпләп әйтик салаватлар, без бу дөнья кунаклары. Күпләп әйтик салаватлар, без бу дөнья кунаклары. Расулуллах раузасында зикр әйтеп сайрый кошлар, шул кошлардан гыйбрәт алып, бездә әйтик салаватлар. Шул кошлардан гыйбрәт алып, бездә әйтик салаватлар.